Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, bugün indi şu cuma günlerinde sileşip bitesi kilgen indi biraz kılü turunda. Kılü yani nerseni anlatar şulay bitinde ol kıllerge yarı muhammuman hamni kıllerge gerek. Çünkü yaşarın batırın tugul zamana hazır kilkege aylanıp bara. Şulay bitinde. Eğer de televizorunu açsan bütün kişinin maksadı kişini kıldırı. Şulay. Bütün kişinin maksadı kıldırı. Hem kişini kıldırıga yöneldirilgen köpme tapşırılar. Köpme kişiler bu industriyada işli. Köpme teleseriallar, sitcomlar dep atalayındı şulay bit. Tege kele bilmegen особый аңгыралар için artta kelip turalar. Qaysı oranda kelerge kerek ekenin көрсөтүп şulay bit. Менә şulay itip, muhtaram kardeşler, zamana şulay kilkege aylanıp bara. Yaxşımı, yamanmı? Belki vaqasının ahırında özümüzge şunday bir natija çıgara alırбыз, muhtaram kardeşler. Endi agar da kelsek şunday bir halge Gaysa aleyhisselam'ның aytgan sözlerine. Gaysa aleyhisselam'ның aytgan sözlerine kelsek, biz Gaysa aleyhisselam'ның, Musa aleyhisselam'ның, başka peygamberlerinin agar da hadislerde delili bulsa, sözlerin kitirep şulay. Biz Allah'ın sözlerin kitirүүден uyalmıybыз da, korkmıybız da, çünkü Allah bizning peygamberler. Şulay yok Müslümanlar, şulay yok bir Allah'a şanıçılar, hem şulay yok aqide, şuluk imanı bizge alıp kelüçiler. Sufyan ibn Uyeyne'den kelgen hadiste bulay dep aytila, Aysa aleyhisselam özünün sahabelerine havariyun dep atalan sahabeleri havariyun şulay dep aytı. Rusça apostol bulayındı şulay. И жернең тызлары ди, аларга әйтә. Үзенең сахабаларына әйтә, и жернең тызлары ди. Сез жернең тызы ди. Хәзер аңларбыз бу сүзне. Жернең тызлары ди. Бызык гамәлләр кылмагыз ди. Бызык гамәл кылмагыз. Чөнки нәрсәдә булса бызылса ди, ул бызылган әйберне тыз белән төзәтәләр ди. Әгәр дә бер нәрсә сасыса, аны тыз белән юырга кирәк. Agar da indi ol bir narsa sası niç sebeple? Әйбер югыш булу sebeple. Тыз югышны ала, һәм әйбер бузылмый, сасымый. Үзенә югышны суыратыз. Яки әйбер сасымасын өчен шулай ук тызлап куялар. Хәтта пешәнне дә тызлыйлар. Менә монда улалары булса, әгәр дә ел югыш килсә, яңгыр явып торса, һәм дә инде киптерергә мөмкинчелек булмаса, пешәнне тызлап ияләр сарайга. Бузылмый. Kızmay, şulay bit sasımay, açımay. Bir нәрсә bozulsa ди, Gaysa aleyhisselam әйтә, аны tuz белән төзәтәләр ди. Tuz белән төзәтергә мөмкин ди. Ләкин tuz bozulsa, инде bir нәрсәне bir нәрсә белән төзәтеп булмый ди. Tuz үзе бозык булса, үзе начар tuz булса, аны инде bir нәрсә белән дә төзәтеп булмый ди. И минем сахабаларым ди. Өйрәткән гыйлемегез өчен әйбер алмагыз ди. Акчага өйрәтмәгез. Шулай бит, әгәр дә кеше дин белемен алырга дип килә икән, акчага өйрәтмәгез. Дәгъват кыласыз икән, дингә чакырасыз икән кешене, кешедән бер нәрсә дә өмет итмәгез. Бер нәрсә дә өмет итмәгез ди. Мин ничек алган булсам, әйберне, әҗерне шулай алыгыз ди. Сезнең ди ике айрымалыгыгыз булыр ди. Менә шушы kişiler arasında iki türlü ayrımalık var. Belki ayrımalık da tügüldür şulay bit üzünçelik dip etsen bulayında. Birincisi anın nadanlık, ikincisi kiludi. Indi kiluga kilgen vakitte ul sebepsiz kiludi. Acaplanüsiz. Kilirge sebep yok. Ama kişi kile. Смех без причины. Признак дурачины. Кешенең килергә сәбәбе юк. Кеше килә ди. Менә бу үзенең сахабаларына әйтеп калдырган аның васыяты. Шушы ике әйбердән сакланырга куша, ике үзенчәлек бар шундый. Димәк, килгән вакытта сәбәп
белән көләргә кирәк. Сәбәп нинди булырга мөмкин? Сәбәп булырга мөмкин шулай бит көләргә ул куандыра торган кешене. Кешене карагыз әле. Кеше карап утыра боевик. Анда үтерәләр кешеләрне. Ул нәрсә ди? Көлеп утыра шулай бит. Ох, здорово он ему там. Ах, тегеләй булай. Нәрсә көлә ул? Кеше үтергәнгә көлә. Кеше үтергәнгә көлә. Зомбилар күрсәтәләр шулай бит анда. Бер кеше икенче кешене ашый. Классно, классно, малайлар сөйләшәләр шулай бит мәктәптә. Он его вот так, а он его вот так дип. Бу юләрлек бу мөхтәрәм кардәшләр. Это признак дурачины. Кеше үтергәннән көлү. Менә хәзер безнең җәмгыятьтә шушы китте. Кеше кайгысыннан, кеше хәсрәтеннән көлү. Берәр кеше тәрәзәдән сикерсә, Facebook'та нәрсә? Ставьте лайки. Лайк нәрсә дигән сүз ул? Нравится дигән сүз ул. Ай, лайк, мне нравится. Берәр кеше тәрәзәдән сикерсә, лайк куегыз. Нравится? Ул бу нравится, әгәр дә ул күңелеңне күтәрсә синең шулай бит. Кеше тәрәзәдән сикерү кемнең күңелен күтәрергә тиеш инде ул? Кемдер җыгылып төшкән каяндыр шулай бит. Анда это предсмертные фотографии дип куялар анда. Моннан соң анда кеше җыгылып төшкән ди, анда лайк китә инде шулай бит. Нәрсә бу? Это признак дурачины, мөхтәрәм кардәшләр. Бу наданлык бу. Бу мәгънәсезлек бу. Бу бернинди сәбәпсез, шулай бит бернинди гаҗәпләнүсез көлү бу. Хәзерге заманда, әгәр дә сез борылып карасагыз, тирәнтен акыл белән уйлап карасагыз, көләргә бер сәбәп тә юк. Менә бу күрсәткән әйберләрнең көлүенең бер сәбәбе дә юк. Трагедияны да көлкегә әйләндермәкче булалар. Кеше көлә, күңеле күтәрелә шулай бит инде. Акча түли, все нормально. Шулай булырга тиеш. Икенчесе дә икенче әйбер наданлык, ул мөхтәрәм кардәшләр, таң атканда йоклау ди. Таң атканда йоклау ди. Менә хәзерге заман кешеләре бу ике әйберне рәхәтләнеп кулланалар шулай бит. Тик торганда көләләр. Бармак күрсәтсәң дә көлә хәзер кеше. Инде көләргә ул теге, ничек дип әйтик, әзерләнеп килә, бер җиргә барса, һәм таң атканда йоклау. Мөселмандар да йоклыйлар таң атканда. Иртәнге намазны укыйлар да, йокларга яталар. Шулай бит. Иртәнге намазга ничек торып булмый, ничек таң атканда йокларга яталар, соң яталар йокларга. Монда 9-да яткан кеше бармы йокларга? Кирәкми, не надо, күрсәтмәгез шулай. 9-да яткан кеше, 10-да яткан кеше бармы? 11, 12. Күпчелеге чиракта 12-нең теге ягында. Шулай бит инде. Ул вакытта ятып, 12-нең теге ягында ятып, син тәһаҗҗүдкә торам дип хыялланма инде. Иртәнге намазга нормально торам дип хыялланма, иртәнге намаздан соң ятмыйм дип хыялланма. Бу мөмкин түгел бу. Чөнки без бит робот түгел, безгә йокы кирәк, нормаль йокы. Нормаль йокы кирәк. Шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, менә бу нормаль күренеш түгел ди. Айса галәйһиссәлам әйтеп калдыра. Моннан ничә ел элек? 2000 ел элек. 2000 ел элек. Алар да шуның белән хәсрәт күргәннәр икән мискеннәр. Ул заманда да кешеләр шуның белән шөгыльләнгән булганнар икән шулай бит. Бер нәрсә үзгәрми. Бер нәрсә дә үзгәрми, кешелек үзгәрү белән. Инде хәзер җир тызлары нәрсә соң? Тыз ул галимнәр. Менә бу җир тызлары дип әйткән сүз шушы үзенең әс-сахабаларына мөрәҗәгать итә. Галимнәр һәр бер дәврдә дә алар тыз дип аталалар. Халык бозылмасын өчен менә бу тыз кирәк. Галимнәр халыкны һәр вакыт тотып тора. Җәмгыятьтә бер нәрсә күрсәләр, алар сөйлиләр. Мәсәлән, минем максат нәрсәдә? Минем максат күрдем икән, бер нәрсә җәмгыятьтә мин аны актуаль рәвештә төзәтергә тиеш. Әгәр дә мин абстракт нинди әйберләр турында сөйләсәм хәзер, инопланетяннар турында, Кояшның җирдән нинди зурлыгы турында, я булмаса биология турында, ул нәрсәгә ул безгә? Аның безгә файдасы юк. О, мин гыйлем алдым дип чыгып китәсең син шулай бит. Мин белем алдым дип чыгып китәсең син, белем алмадың син. Синең бер нәрсәң үзгәрмәде. Әхлагың үзгәрмәде. Үзең тотышың үзгәрмәде синең. Намазыңда шул ук син. Бөтен җирдә шул ук бер нәрсә үзгәрмәде синең. Менә шундый мәгълүмат бирәләр хәзер. Бу тыз түгел бу. Бу просто мәгълүмат кенә бу. Бу мәгълүматны син интернеттан теләсә кайдан укый аласың. Тыз дигән сүз галимнең максаты халыкны бозылудан саклау. Бер нәрсә була икән, булаңа әйтеп куя.
Болай эшләмә, һәм башкасы. Әлбәттә, хикмәтле юллар белән ул моны эшли. Әгәр дә инде галимнәр бозылса, җәмгыятьне бер нәрсә коткара алмый. Аларны төзәтүче кеше юк. Аларны төзәтүче кеше юк. Менә бит әгәр карасак, хәзер җәмгыятьтә дә шулай. Ниндидер галим, я булмаса, ниндидер интеллигенция берәр нәрсә эшләсә, халык аның артыннан кабатлый. Әллә нинди тузга язмаган әйбер эшлиләр. Яки әйтәләр. Халык аны кабатлый. Инде өйрәткән өчен савап алмагыз, я булмаса әҗер алмагыз, акча алмагыз, минем кебек эшләгез дигән сүзе Гайса алейһиссәламның нәрсә ул? Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кул ла ас'алукум алейһи аҗран илля ал-маваддата фил курба. Мин сездән, ди, һәрбер пәйгамбәр әйтә, мин сездән әҗер сорамыйм ди, кешеләргә әйтә. Минем әҗрем Аллаһ Тәгаләдә, мин сездән сорыйм бары якын туганнарыгызга карата яхшы мөнәсәбәт ди. Мин сездән сорыйм шуны гына ди. Пәйгамбәрләр бер вакытта да кешеләрдән нәрсәдер сорап йөрмәгәннәр. Әйтә, мин сиңа аят укыйм, син миңа әзрәк кенә бит инде садака. Мин сиңа нәрсә өйрәткәнне беләсеңме соң син ди. Бу бөтен әйбергә караганда да хәерлерәк ди. Шулай әйтеп куя, шулай бит. Андый нәрсә юк. Инде гаҗәпләнүсез көлү дигән сүз, ул мөхтәрәм кардәшләр кычкырып көлү. Кычкырып көлү. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер вакытта да авызын ачып, бөтен тешләрен күрсәтеп, ха-ха-ха дип көлә торган булмаган. Ул елмая торган булган. Шулай бит инде. Бик сирәк очракта гына ул көлә торган булган. Әгәр дә дошманнары, ул бер дә яратмаган кешеләрне берәр ничек анда аларга килкеле хәлгә калсалар. Ухud сугышында мәсәлән. Шундый хәлләрдә инде ул көлә торган булган. Булай, мондый гадәти хәлдә шулай бит. Тәгәри, ха-ха-ха дип шулай бит инде. Ул көлә торган булмаган. Мөхтәрәм кардәшләр, менә булай көлү, ул акылны айыра. Син шулай көлә башладың икән, синең акылың юк дигән сүз инде. Менә бу кеше белән хәзер теләсәң нәрсә эшләсәң була. Әгәр кеше ха-ха-ха дип көлә башласа, нәрсә генә әйтсәң дә дальше көләчәк ул. Кешене менә шушы дәрәҗәгә җиткезергә кирәк. Аның сире бик гади. Сез уйлыйсыз, теге комедия клубның нәрсәләре кызык дип беләсезме? Номерлары. Алар кешене бер тапкыр җиткезә шушы ха-ха-хага, аннан соң нәрсә күрсәтсәләр дә, кешегә көлке, бармак селкетсәләр дә, и дисәләр дә, бу дисәләр дә, бөтенесе дә күңелле аннан соң. Аның шунда гына сире. Бу шайтан сире, бу мөхтәрәм кардәшләр. Инде йокы дигән сүз, мөхтәрәм кардәшләр, инде әйттек, шулай бит төнлә йокламыйча иртәнге таң аткан вакытта йоклап яту. Менә бу безгә, мөхтәрәм кардәшләр, бәрәкәт, я булмаса ниндидер ял итү, тынычлык бирә торган әйбер түгел. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм булай дип әйтә. Инде шушы йокыга килгән вакытта көннең беренче яртысында йоклау ди, аңгыралык ди, хамкун, юләрлек ди, ахмаклык ди. Беренче яртысында йоклау ди. Уртасында йоклау матур хылык ди. Бу илә намазыннан соң ятып алу шулай бит инде. Матур хылык, сөннәт гамәл булып санала. Ахырында йоклау наданлык, ягъни белмәүчелек ди. Бар ахмаклык, бу теге дураклык дигән мәгънәдә бар. Гыйлем җитмәү дигән нәрсә бар. Кеше бит ике сәбәптән дурак булырга мөмкин. Берсе гыйлемле кешедә дурак булырга мөмкин ул. Просто дурак, күпмешле. Инде кайбер кешегә гыйлем җитми, бу икенче дурак. Белеме җитмәгән аңа. Менә икенчен сәтеп була аның, белемне арттырырга гына кирәк. Инде кичке вакытта йоклау дигән сүз, ул икенде намазыннан йоклау дигән сүз. Икенде намазыннан соң ястү намазына кадәр шушы арада йоклау дигән сүз. Менә бу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, монсы инде аның белмәү ди, гыйлемсезлек дип атый шушы әйберне. Көннәрдән бер көнне Ибн Гомардан килгән хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм мәчеткә килеп керә. Һәм анда кешеләрнең сөйләшеп көлеп утырганнарын күрә. Кай вакытта безнең мәчеткә керсәң дә шундый хәл күрергә була шулай. Сөйләшеп, монда нәрсәдер көлеп утыралар. Шулай бит инде. Безнең андый зона, ул махсус зона бар шунда көлә торган. Кухня. Шулай бит инде. Ярый күп кеше сымыяланда. Комедия клуб булыр. Бер заман килеп кергәннән соң каты кычкырып, сөйләшеп, шулай көлеп утырганнарын күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм
туктый да, аларга сәлам бирә һәм аларга әйтә: "Дөнья ләззәтләрен кисүче әйберне ешрак исегезгә төшерегез" ди. Үлем инде ул, ягъни мәсәлән шулай бит. Кешеләр сорыйлар, нәрсә соң ул дөнья ләззәтләрен кисүче әйбер? Хазимул ләззәт дип атала шулай бит. Ул да булса үлем ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям. Ягъни шушы хәлдә бик каты көлә башлагач, күңел ача башлагач, кеше үлемне оныта. Кеше үлемне оныта. Ул инде не выключается? Ул кеше, мөхтәрәм кардәшләр, инде ахират дөньясын исенә төшерә алмый, мондый кеше. Чөнки аның хәзерге вакыттагы халәте, әйтәм бит, башы аерыла аның бу вакытта. Бөтен әйбердән кызык күрә башлый, бөтен әйбердән кызык эзли башлый ул. Һәм шул рәвешле мөһим әйберләрне күрми башлый. Вагаз. Әйтик, шул кешенең тәрәзәдән сикерү дә ул бит сиңа вагаз. Тормыш шулай бетә дигән сүз. Тормыш гомер кыска дигән сүз. Бу дөньяга табынма дигән сүз. Дөнья хәсрәтләре өчен борчылма дигән сүз. Ә синең ау кызык. Классно, мозги лежат дисең инде шулай бит. Бу сиңа кызык. Менә шуңа күрә дә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Үлемне искә төшерегез" ди. Үлемне искә төшерсәң, алай булмый шулай бит. Икенче юлы килеп кергәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям күрә, тегеләр тагын көлеп утыралар. Тагын көлеп утыралар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Аллаһы Тәгалә белән ант итәм" ди. Әгәр дә сез мин белгән әйберне белсәгез ди, сез күбрәк елар идегез, әзрәк көләр идегез ди. Оят кирәк ди ул айталарга. Оят кирәк ди. Һаман көлеп утырасыз ди. Инде күпме сезгә әйткәннән соң да ди. Әгәр мин белгән әйберне белсәгез, сез күбрәк елар идегез, әзрәк көләр идегез ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Әгәр хайваннар үлем турында сез белгәнне белсәләр" ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Хайваннар бер вакытта симез булмаслар иде" ди. Әгәр хайван үлемне белеп торса, үләчәген үзенең безнең кебек. Безнең кебек анда гыйлем булса үлем турында, хайван бер вакытта симермәс иде. Кайгыра ул ашамас иде ди. Кайгырудан ябыгып бетәр иде ди. Ярый белмиләр әле шулай бит. Безнең симез хайваннарыбыз булмас иде. Ә кеше киресенчә ашый, депрессия булса, киресенчә симерә шулай бит. Кеше андый нәрсәне уйламый. Ашавын оныта алмый, мөхтәрәм кардәшләр. Кеше хайваннан да яман ул. Үзенең сыйфаты буенча. Үлем турында бик сирәк кеше уйлый. Күбрәк шулай бит инде, көлү, күңел ачу, тормыш һаман барган кебек әле. Әмма ахыр чиктә бөтенебезне шушы бер әйбер көтә ди Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям һәм ди, безгә шушы акылны өйрәтә. Хәзер галәйһиссәлам Муса галәйһиссәламгә шундый гыйлем бирә һәм әйтә: "И Муса ди, кешегә зыян китерүдән саклан" ди. Киңәш бирә. Беренче киңәше, кешегә зыян китерүдән саклан. Нәрсә генә эшләсәң дә, кешегә зыян килмәсен. Иң беренче шуны уйла. Үз файдаңны уйлама, ә кешегә зыян килмәү турында уйла ди. Икенчесе, максатсыз йөрмә ди. Менә бу да хәзерге заман кешеләренең бәләсе, максатсыз йөрү. Пойду прогуляюсь. Андый сүз юк мөселманнарда. Пойду покатаюсь машина белән. Андый сүз юк мөселманнарда. Ничек инде покатаюсь шәһәр буенча. Болай гына бензин ягып, максатсыз йөрмә ди. Максат кая да барсаң, синең максатың булсын. Хочешь покататься, бер кешегә кунакка бар. Дустыңа. Хочешь покататься, шәһәрнең теге башындагы мәчеткә кирип чык. Шулай бит. Всё равно катаешься, синең максатың бар. А болай, бу урамнан җиреп, болай гына йөрмә. Максатсыз йөрмәгез бер вакытта да ди. Максатың булсын ди. Чөнки максатың бар икән, ниятең бар икән, һәр эшең саваплы дигән сүз. Гомерең заяга үтми. Һәм әйтә шулай ук, берәр нәрсәгә гаҗәпләнмичә ди, болай гына көлмә ди. Көлмә болай гына ди, тик торганда ди. Ниндер мәгънәсезлекләрдән ди. Һәм әйтә, гөнаһлы кешеләрнең гөнаһларыннан гаҗәпләнмә ди. Гөнаһлы кешеләрнең гөнаһларына гаҗәпләнмә. Гөнаһ кылган икән кеше, үтеп кит. Карап
тұрып, ай, қара, былай да болай екен, нәрсе бұл деп анда жүрмәді. Ұнытты сен аны. Қылған. Иқтибар етме. Бұлай айтсаң, ол кіші бүтән қылмай аны. Чөнки һәрбір кішінің мақсаты нәрсе эшләсә дә шуңа иқтибарын җәлеп итү. Аңа карасалар аның кылган гынахына. Кеше яратса аны шулай бит. Ул аны кылачак. Аның турында сөйләсәләр кылачак. Сөйләмәсә беркемдә кылмаячак. Менә хәзерге соцсетьтә шуңа киләнгән. Син күбрәк лайк куйган сайын, нинди генә лайк куйсаң да, ошый дипме, ошамый дип куйсаң да, аларга плюс бара ул. Андый нәрсәне игнорировать итәргә кирәк. Гомумән. Юк ул. Юк, күрмисең син аны, бетте. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям безне өйрәтә мәгънәсез рәвештә көлүдән. Һәм күбрәк уйланырга куша, акылда булырга куша, һәм инде әлбәттә акыллы гамәлләр кылырга безгә куша. Инде Алла бирсә, русчада сөйләп китербез. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы разговариваем о смехе. Мы знаем по шариату, например, что громкий смех портит намаз. Когда ты в намазе стоишь и рассмеялся со звуком, у тебя испортился намаз, и у тебя еще испортился тахарат. Ты должен пойти обновить тахарат заново, потом начать намаз заново. Смех — это очень вещь неплохая на самом деле. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям часто улыбался. Но есть разница между улыбкой и между смехом. В современном мире люди не улыбаются, а чаще смеются, хохочут. Это можно увидеть по зрителям разных там концертов, разных, не знаю, там, вот этих вот развлекательных программ, шоу и так далее. И это на самом деле очень продуманная политика. Людей заставляют смеяться. Когда человек смеется, он забывает о важных вещах. Он думает, что все это смех, все это прикольно. Поэтому люди со смехом сейчас, особенно молодежь, могут убивать кого-то. Молодые люди бьют кого-то в туалете, и это снимает. Давай, вот так бей. Вы понимаете, что это означает? Это уже деградированные люди. Это не люди уже. Это мутанты. Потому что нормальный человек к этому так отнестись не может. А зрители стоят и смеются, им классно. Или могут животного спокойно сжечь. Да? Обливают бензином кошку, собаку и сжигают. Бедолага мучается, это интересно, это смешно. Люди ищут смех и уже не видят, над чем предела, над чем смеяться. Плохо, хорошо, убивают, не убивают там, не знаю. Все уже смешно. Порой даже боишься сказать людям, например, да, что вот у меня умерла там мама. Скажешь, все рассмеются там. Скажешь, как будто все рассмеются. Найдут причину засмеяться. И у людей уже вот с души все поменялось. Нормально они уже себя не ведут. То есть какие-то вот мутанты именно в отношении чувств. Поэтому пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, чтобы мы контролировали смех. Да, есть вещи, мы должны улыбаться. Иногда даже улыбаемся, когда какие-то неприятности приходят, но не потому, что мы дураки, а потому, что понимаем, что даже в сложных ситуациях у нас есть саваб. Из-за этого мы улыбаемся. Но не смеемся. Поэтому даже есть два раздельных слова. Улыбка и смех — это две разные вещи. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, от Ахауф ибн Абдуллах передается, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, не смеялся, а только улыбался. И в этом, говорит, есть доказательство того, что смех с улыбкой считается мубахом. То есть, когда ты улыбаешься, это мубах, это разрешено. Нельзя сказать, что человек постоянно должен плакать и быть печальным. Нет. Человек, то есть, улыбается, и это нормально. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, улыбался. А громкий смех считается запрещенным. Разумный человек не будет громко смеяться. Продолжается хадис. Ибо тот, кто громко смеялся в этом мире, в следующем мире будет сильно плакать. Потому что он, как мы сказали, забыл о самых главных вещах.
Возможно, надо разделить горе с кем-то, войти в его положение. Возможно, надо ему помочь и так далее. Также хадис продолжается, каким является человек, который много смеется в этом мире, и что ждет его в ахирате. Аллах в Коране говорит: «Фалиядхаху калилян валиябку кафиран». Смейтесь меньше, плачьте больше. Плачьте больше. Мы уже с вами говорили, что если человек стремится весело прожить эту жизнь, то там он будет об этом сожалеть. Если человек стремится, несмотря ни на что, богато прожить, харам, халяль, неважно, грабит, не грабит, там, обманывает кого-то, кидает, неважно, он хочет богато прожить, там он будет бедным. И так далее. Если человек хочет наслаждаться только в этом мире, халяль, харам, там, зина, не зина, там, разрешено, не разрешено, то там ему этого не будет. Наоборот все. И если человек жил правильно, если он много думал, мало хохотал, как говорится, да, тогда Аллах Тааля даст ему счастье в том мире. Все наоборот. А люди, концепция людей такова: мы должны эту жизнь прожить, ну вот, по максимуму. Богатство по максимуму. Счастье по максимуму. Наслаждение по максимуму. Поэтому ведь люди даже вот заядлые, даже наркоманы, их уже простые наркотики не устраивают, они уже ищут, вот кто бы придумал там такой наркотик, чтобы торкнуло вообще вот так вот мощно. Им уже тот кайф, который они получают, уже не то. И поэтому постоянно увеличивается доза, меняются наркотики, потому что хочет максимального наслаждения от этого мира. А итог один. Итог плачевный. Ибн Аббас, рады Аллаху анху, сказал: если человек совершит грех, а потом будет смеяться, то войдет в ад плачущим. Чтобы человек, например, взял себя в руки, ему достаточно вспомнить о своих грехах. Например, вот вам весело, да? Вам хочется хохотать. Не смеяться, а хохотать, не улыбаться, а хохотать, да? Как взять себя в руки? Вспомни о своих грехах. Если, вспомнив о своих грехах, ты не пришел в себя, ты не в печали, если ты пропащий человек, тебе уже ничего не поможет, если ты не беспокоишься о своих грехах. Вы скажете: ну уже я же сделал таубе, они простились. Человек никогда не может быть уверенным, что его грехи простились. И вспоминать о своих грехах и печалиться о них – это нормальная вещь. Не надо сказать: это жизнь у меня вычеркнута, я начал с нового листа, я чист, все нормально, все хорошо. Ты чист перед людьми. Ты чист перед людьми, о наших грехах не забудется никогда. Не думайте, что ты так просто совершил, и все. Даже когда у вас есть болезнь, и вам сделали операцию, болезнь полностью удалили, вы прошли полный курс лечения, шрам все равно остается. Шрам все равно остается. Вы здоровы, у вас ничего нет уже. Этой болезни нет у вас, никак уже, лет 10 уже нет. Шрам остается и будет постоянно вам напоминать, что у вас такая болезнь была. То же самое и с грехами. Кто-то думает: совершу грех, и все. Нет. Поэтому, чтобы немножко взять себя в руки, достаточно подумать о своих грехах. Если ты нормальный мусульманин, богобоязненный. Если ты даже вспомнив о своих грехах, не можешь взять себя в руки, надо подумать над своим иманом. Яхья ибн Муаз, рады Аллаху анху, сказал: 4 вещи не оставят верующего смеющимся и радующимся. Первое – это печаль ахирата. Печаль ахирата. Честное слово, когда думаешь об ахирате, там не до смеха. Мы даже это перевернули на самом деле, мусульмане, да? Мы как сказали? Мы будем ходить и смеяться над неверующими, мы сказали. Для себя говорим так: мы же верующие, намаз читали, все нормально. Мы будем ходить и тыкать на них пальцем. Чё, как ты кафир, да? Ты надо мной смеялся там. Вот я теперь над тобой смеюсь. Нет. Печаль ахирата – это всегда печаль, какой бы это ни было. Ты ждешь очереди на хисаб. Что там будет решаться, никому не известно. Ты ждешь не 1 год, не 2 года. Ты ждешь 50 000 лет. Ждешь, просто стоишь.
Вот это само по себе ожидание, это уже проблема. Это уже печаль. Думая об ахирате, об участи своей, ты, конечно, всегда должен печалиться. Дорогие друзья, печалиться – это значит, когда ты в одиночестве. Вы тоже, вот это вот, не надо как-то с края на край, да? То есть печалиться, значит, постоянно ты в печали, да? Сидишь, на работу пришел, ахират, все, мы умрем, все. Нет, перед людьми ты улыбаешься. А когда ты остаешься один на один с Аллахом Тааля, ты в печали. Ты говоришь Аллаху: Аллах, я пропал. Только ты меня спасешь. Только ты меня спасешь. Вот это чувство. И это чувство не даст тебе, в конце концов, громко хохотать и увидеть истинную суть людей, когда они хохочут, как они смешны. Как они глупы, когда тем более хохочут над какими-то неинтересными вещами. Вторая – занятие делами, требуемыми жизнью. Когда ты громко много смеешься, Аллах Тааля начинает давать тебе проблемы, чтобы ты много не смеялся. Когда много работаешь, особо смеяться не получается. Да? Даже разговаривать ни с кем неохота. Когда я работаю, например, там, физически, звонят тебе кто-то, ты даже трубку брать не хочешь. Потому что ты устал. Ты думаешь об этой работе, а с кем-то надо еще там поговорить, причем надо поговорить вежливо, хорошо. Третье. Печаль за грехи. Когда ты думаешь о грехах, то есть ты опять-таки приходишь в себя, и это не даст тебе смеяться. Четвертое. Горести. Проблемы, которые есть в этой жизни. И вот если мы не сможем себя взять в руки сами, то Аллах Тааля это сделает. Через проблемы, через какие-то жизненные ситуации Аллах Тааля нас поправит. Верующему человеку, чтобы воздержаться от смеха, нужно быть занятыми этими 4 вещами, так как смех не является деянием верующего. Подчеркиваю, улыбка и смех – 2 разные вещи. Передается от пророка, саллаллаху алейхи вассалям, в суре Аль-Кахф есть такой аят, бисмиллахи рахмани рахим, «Ва кана тахтаху канзун лахума». Когда сидели 2 сироты, и там был забор, такое строение. Этот забор уже чуть-чуть не обрушился, да? И Муса, алейхиссалям, Хизр, алейхиссалям, этот забор поправили, заново отстроили. И Муса, алейхиссалям, спросил: зачем ты отстраиваешь этот забор? Пускай рушится. Пускай жители этой деревни, а это жители этой деревни им не оказали хорошего приема, это были злые, плохие люди, пускай, говорит, сами разбираются со своими проблемами. Хизр, алейхиссалям, сказал, что этот забор, он принадлежит 2 сиротам, и под этим забором для них есть сокровище. Что это за сокровище было? В аяте нет этого. Есть в хадисе. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: под этим забором лежит доска. Золотая. Нам этого уже достаточно, да? Золотая доска. Распили и продай. Все. Уже деньги. Нет. Там написано 5 строк. На этой доске написано 5 строк. Первое. Там написано: я удивляюсь тому человеку, который знает о своей смерти и живет радостно. Если подумать логически, вот каждый твой день – это приближение к смерти, уменьшение выделенного тебе срока. И как он может этому, говорит, радоваться? Вот это на доске написано. Мы сейчас, вот, прочитав эти слова только, начинаем задумываться, а также мы думаем, что у нас как будто вечность впереди. Второе. «Ва'аджибту лиман айкана бин нари кайфа ядхак». И я, говорит, удивляюсь, кто уверовал в ад, как он может смеяться? Как он может смеяться, если есть на свете ад? Третье. Я, говорит, удивляюсь тому человеку, кто уверовал в предопределение и печалится. Печалиться имеется в виду не внешнее состояние, а душевное состояние печали. Печаль в том смысле, что ты в депрессии, не видишь выход из ситуации. Вот это состояние. Есть печаль,
когда связаны с грустью. Грусть, печаль, да? А есть печаль, депрессия. Когда ты уходишь в невозврат, так скажем. Все, тебя нету. Ты паразит, ты никому не полезен уже. Ты думаешь только о себе, замкнулся в себе. Кто думает, кто верит в предопределение, у него вот такой депрессии не бывает, потому что все от Аллаха, он говорит. Альхамдулилля. Ногу сломал, альхамдулилля, от Аллаха это все. Поэтому, дорогие друзья, очень тонкие балансы в душе мусульманина. И человек не мусульманин, не верующий, он не может совладать со своими чувствами, он не понимает разницы в печалях, в смехах, в улыбках и так далее. Вы скажете, мы живем разумом. Нет, мы живем чувствами. Мы живем чувствами. Поэтому даже научный сотрудник НИИ, когда стоит в пробке, ругается матом. Потому что он тоже живет чувствами, он не живет разумом. Его чувства говорят ему: злись, ты попал в пробку, выбраться никак. И он начинает уже ругаться. Следующая строчка, 4. И я, говорит, удивляюсь тому, кто уверовал, что этот мир уйдет, исчезнет, что в этом мире меняются его обитатели. Как он может успокоиться этим миром? Как этот мир может дать ему успокоение? Например, ты видишь этот мир, ты хочешь найти для себя успокоение в этом мире. Даже то дерево, которое... Вот я приезжаю в деревню, чтобы хоть как-то уйти от этих современных, так скажем, насущных проблем, я иду, хожу, брожу по своим местам детства. Чтобы хоть как-то успокоиться, потому что когда вспоминаешь детство, всегда покой. Мама молодая, отец молодой, все живые, здоровые, дедушка, бабушка, ты пришел домой, сопли вытерли, штаны поменяли, накормили, никаких проблем нету. Я хожу по этим местам, и я вижу, где я играл в траве, сейчас там растет крапива. Это уже не то место. Где я лазил по деревам, это дерево 5 лет назад от урагана свалилось и сгнило. Где я купался, река высохла. А те люди, которые меня гоняли по улице без штанов, они на кладбище. И я говорю, и как же мне успокоиться? И как же я могу успокоиться, то есть обрести покой? Я вижу, что этот мир меняется. Этот мир не мой. И под меня не подстраивается. Все не замирает вот так, как в картинке. И ты находишь успокоение только где? В ахирате. Только там успокоение, там ничего не меняется, там хур-хазлара не стареют. Там все нормально. Да, и та девушка, которую я любил в школе, тоже состарилась, уже толстой стала. Тоже меняется. И 5, говорит, что написано на этой доске. Ля иляха илляллах Мухаммад Расулуллах. 5 строчка. И ничего больше не добавлено. Еще при Муса, алейхиссалям, на этой доске было написано Ля иляха илляллах Мухаммад Расулуллах. Еще Мухаммад не пришел, а уже было написано Мухаммад Расулуллах. Поэтому, дорогие друзья, вот эти 5 вещей я бы вообще рекомендовал выписать и повесить у себя на стене, чем там висеть всяким животным, картинкам, плакатам и так далее. Шварценеггер висит, у вас еще нет? Повесить вот эти 5 строк, и все будет в жизни хорошо. Вообще никаких душевных проблем не будет, если эти 5 строк повесить у себя. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.